Килгән кунаклар, апалар, әбиләр, нәниләр, сеңелләр, сезне чын күңелдән шушы язның күркәм бәйрәме 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә барыгызга да ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел көрлеге, йорт җирләрегезгә иминлек, гаиләләрегездә татулык, ризалык, тормышыгызда моллык, шатлык, куаныч телим. Һәм сезнең хөрмәткә күпләрегезнең күңелләренә хуш килгән Фәйзә Мортазин язган парлар җырын башкарып үтәсем килә. Шушы җырлар, гүзәл затларыбыз сезнең өчен. Nurları var, irteler şoma küreken, özlerin damurlarından bu şirde irken, var gelsin bunları diyen, soğansın başkalardan, beni yokran, sin çeşit olan, gidelim bakşalardan, var gelsin bunları diyen, soğansın başkalardan, beni yokran, sin çeşit olan, gidelim bakşalardan. Canımda özgüye var, şer belem durmuş